Исәнмесез, сөекле хатын-кызларыбыз. Мин Минһаҗ Әзһәм Нуртдин улы дөньядагы барлык хатын-кызларыбызны, әниләребезне, әбиләребезне, апаларыбызны, сеңелләребезне, туташларыбызны 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән ихлас күңелем белән тәбрик итәм. Сезгә киләчәк тормышыгызда яңадан яңа уңышлар, шикләнмәгән бәхет куанычлар, корыштай наклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә бәхете һәм озын гомерләр телим. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, сез безнең якты һәм җылы кояшыбыз, сез безнең яшәү үлгебез, сез безнең ышанычыбыз, сез безнең таянычыбыз да, сез безнең киңәшчебез дә, сез безнең куанычыбыз да. Аллаһ Тәгалә сезгә күп итеп игелеклелек, итәгатьлелек, түземлелек һәм сабырлык биргән. Сез барыгыз да әниләр һәм булачак әниләр. Сез гомергезнең күп өлешен бала тәрбияләүгә һәм аларны тормыш юлына әзерләүгә багышлыйсыз. Сездән матурлык, җанлылык һәм тереклек аңкый. Сезгә караган саен карыйсы килә. Сезнең асыл яңакларыгыз, кара күзләр, озын керфекләр сихерлиләр безне. Сүзләрегез музыка, күзләрегез өмет, иреннәрегез тереклек суы сезнең. Сез үзегезнең якты йөзегез, тәмле телегез һәм тәмле ашларыгыз белән безгә иратларга яшәү дәрте һәм көч бирәсез. Сезнең тормышыгыз бары тик аклыклардан һәм шатлыклардан, куанычлардан һәм сөйнечләрдән генә торса иде. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, киләчәктә дә ил көннәребез тыныч булып, тигезлектә, татулыкта, җан тынычлыгы белән, кайгы-хәсрәтсез мул тормышта сау сәламәт булып, озак яшәргә насип булса иде. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Ә хәзер мин уйнаган шушы көйләр барлык хатын-кызларыбызга да минем музыкаль сәламем булып яңгырасын. Татар халык көе Мәдинәм Гөлкәем.